Авыл язмышы аның кешеләре кулында. Китапларда язылган бу сүзләрне Әгерҗе районының Ямырза авылында яшәүче Сәхиповлар тормыш шигаре итеп алган. Эшмәкәрләр гаиләсе хәзер халыкка уңайлыклар булдыру, яшьләрне эшле, өйле итү өчен эшли. Нәтиҗәсе дә бар. Авыл елдан-ел зурая. Бу хезмәтләре турында республика президентына да җиткергәннәр. Хәтерләсәгез, ул 2 атна элек Сәхиповларны юллама көнне залга чакырып бөтен Татарстанга үрнәк итеп күрсәткән иде. Фәйрүзә Мәҗитова Ямырзага барып, авыл яшәсен өчен ни кирәклеген белеп кайтты. Bütün күңелем, җаным, тәнем белән бирелдем авылыбызны саклап калуга. Әгерҗе районындагы Ямырза Илшат Сәхиповның туган авылы. Шушында яшәп эшләүче фермер ул. Менә 120 савым сыеры бар. Мөгезле эретерлеге 500-гә җитә. Пилорамы бар. Такта ярдырып, аннан вагонка төзелеш материаллары ясыйлар. Токтаны саталар, сыер сөтен тапшыралар, итен дә кая кирәк шунда урнаштыралар. Табышының бер өлешен авылны яшәтү өчен тота. Авылыбызга ярдәм итеп, авылыбызны алып калу өчен дә эшләргә тырышамын. Ямырзада 483 кеше яши. Юллары төзек, мәктәбе бар, балалар бакчасы ачылган. Мәдрәсә, мәдәният йорты, спорт заллары эшли. Яшьләр моннан китми, күченеп кайта. Моңа кадәр Шаллыда торадым. Шаллыдан кайттым. Илнур шакырды. Эшкә урнаштырды. Evet, тракторлар бирде. Үй җиткерә башладык менә. Ямырзага яшәргә кайткан гаиләләр ишле дә, торыр җирле дә була. Шундыйларның берсе авыл мулласы. Мәчет манарасыннан көнгә 5 тапкыр азан яңгырый. Җомгага кеше күп килә. Әлхәмдүлилләh шөкер. Өйләгә эләгә алмадык. Монда өлкәннәргә дини белем алу өчен мөмкинлекләр тудырылган. Шушы йортны төзекләндереп мәдрәсә итәләр. Хәзер монда мөселман балалар бакчасы. 9 бала йөри һәм bütün матди якларны да Сәхиповлар тәэмин итеп торалар, әлхәмдүлилләh. Без аларга бик рәхмәтлебез. Авылда гадәти бакча да ачылган. Моңарчы ул бөтенләй булмаган. Башлангыч мәктәп бинасында урнашкан. Мәктәптә әлегә 10 бала белем ала. Киләсе уку елына артачак диләр. 7 бала беренчегә керә. Бу авылның киләчәге бар. Ни өчен дигәндә, монда, значит, балалар саны артып бара. Мәсәлән, әгәр дә чагыштырсак Уразай авылы белән, безнең Уразай авылында, значит, 2-3 ел, значит, бер балада тумаган. Мәктәп бинасына да Сәхиповлар ремонт ясаган. Авылга яңа су каланчасы куйдырганнар. Тренажер залларына кадәр бар. Балалар да, яшьләр дә вакытлары булганда килеп, монда үзләренең көчләрен сынап, үзләренең физик ныклыкларын ныгытып, шайтып шөгыльләндергән мөмкинлекләр бар. Җайланмаларны авыл уртасындагы күп функцияле үзәкнең бер бүлмәсенә куялар. Мәдәният йорты кирәклеге турында Илшат Сәхипов президентка әйткән була. 14 елда Татар конгрессында Сәхипов Илшат Мәликович белән берлектә без анда булдык. Һәм ул чыгыш ясады конгресста. Аның чыгышы президентка бик нык ошады һәм ул поручение бирде, менә шу спортзалны авыл өчен төзергә дигән. 2015 елда бик матур клуб салынды авылыбызга. Артистлар киләләр, төрле танылган артистлар урындыкларны тизеп куябыз. Инде ир-егетләр без көрәш белән, волейбол белән занимация иткәндә, менә монда безнең аниматорларыбыз бар, шуларны куябыз. Хәзер авыл апалары концертларга да килә, китапханәгә дә йөри. Үзегез күреп торасыз, якты, чиста, киләсе килеп тора. Авылда тормышның шулай кайнап торуында авыл җанлы кеше Илшат Сәхиповның өлеше зур диләр. Кешене җәлеп итәләр, эш белән тәэмин итәләр. Ул бөтен җирдә шуңа нитеп кала, терәлеп карыймы. Например, кеше күчеп килә, эш юк әйме. Монда уже Аллага шөкер, үзләренең пилорамнары, үзләренең ниләре, фирмалар дигәндә. Илшат Сәхиповның 3 баласы бар, өчесе дә авылда тора. Шәһәрдә яшәп караганнар каравын, ошамаган. Дамир Әгерҗидә юрист булып судта эшләгән. Балаларга да рәхәт монда. Уйнарга да иркен урамга чыгарга куркынычта түгел, шәһәрдә куркыныч бар. Дамир хәзер әтисе башлаган эшне дәвам итә. Пилорам аңа калган. Олы уллары Илнур агрофирманы җитәкли. 1100 гектар җир эшкәртәләр. 10 ел элек эшли башлаганда авыл җирләре буш торган, чәчелмәгәндә, урылмаганда. Хәзер 20 кеше эшли. Үскәндә инде теге шәһәргә китәбез дип үсмәдек без, авылда калабыз дип үстек. Әтиләргә булышабыз, әңгәргә булышабыз дип үстек. Авылның киләчәге үзебездән тора инде. Ничек без балаларны тәрбияләйбез? Сәхиповлар үзләренә 18 кеше. Җыелсалар бер өй булалар. 10 онык авылның киләчәге ди бабалары. Авылда минем 10 оныгым бар. Алла берсә 11-нче туарга тора. Менә бу күңелем белән сөенәм. Бу бит инде балалар да әтиләре кебек авылда калып, авылның киләчәге дип өметләнеп яши.
Әгерҗе районыннан Фәрүзә Мәҗитова, Илшат Аюпов, Рамил Зәкиев, Яңа гасыр каналы.